Кел сәгать алгарда шәр 1, 2, 3, 4 әйдә дәрескә. Соберемся вместе, мы друзья. Будем поусерднее даже муравья. Тик-так, часики идут. Раз, два, три, 4 на урок зовут. Тизрәк җыелыйк-та дуслар бергә. Өйрәник татар телен әйдә. Selam dostlar, малайлар юк, дәресебезне башлыйбыз. Әйдәгез, узган дәресне кабатлый торыйк. Хәрефләрне искә төшерәбез. А, И, Ә, У. Бу авазлар барысы да сузык авазлар. Хәтерлисезме? Хәзер хәрефләрне кушып укыйбыз. Ау, И, А, У, А. Булдырдыгыз дуслар. Талган саяктасыңмы? Шулай булау, узган дәрестә, юк, оннан олдырак дәрестә, хәтерләмим инде кайсысындадыр тәртипсезләндегез. Шуның өчен сезне лабиринтка керттем. Чыгар безне. Ләйлә, чыгар безне. Чыгарам инде, чыгарам. Шаяртам гына мин. Әнә, күрәсезме? Икеләк очып йөри. Аякларына тотынгыз. Өйрәник татар телен әйдә. Так, Ләйлә. Тукта. Мин белдем. Лабиринт. Ләк. Ләйлә. Аңладым. Лабиринтны сабызмы? Ой, минем укучыларым бигрәк акыллы. Үзләре барысын да беләләр. Әйе, малайлар, бүген бездә Л хәрефе кунакта. Л нинди аваз икән? Тел, тешкә тия. Әйе, дөрес, авазны әйткәндә киртә ашырый. Л авазы тартык аваз. Тартык аваз. Сузык авазларны әйткәндә киртәләр ышырамый. Ә, И, У, А. Тартык авазларны әйткәндә киртәләр ышырый. Малайлар, хәзер бергәләп укырга өйрәнәбез. Алихан, син башлыйсың. Ау. У, Ил. Ал, ул, ил. Давам итәбез. Азим укый. Ула. У, Ли, Лә. Уа, Лу, Ли, Лә. Дуслар, сез дә безнең белән бергә укыйсызмы? Давам итәбез. Лә, Ал, Ул, Лу. А, Ла. Ау. Азим, син укыйсың. Ла. У. Алихан укый. Ау. Ил. Азим, синең чират. Лә. И, А. Алихан, әйдәле. А, Ла. Булдырдыңыз, малайлар. Шәп. Дуслар, күрәсезме? Безнең белән укырга өйрәнү бик күңелле. Әйе, Ләйлә өйәттә ул. Тизрәк укырга өйрәнәсез дә, әтиәнегезне әкият укы дип аптыратып йөрмисез. Китапны аласыз да рәхәтләнеп үзегез укыйсыз. Шулаймы, малайлар? Әйе. Бүгенгә сау булыгыз. Мин теләгәннәрне онытмагыз. Хуш! Кел сәгать алгарда шәр 1, 2, 3, 4 әйдә дәрескә. Соберемся вместе, мы друзья.